превращен из производства производителя в отверточное производство. И если сравнить КАМАЗ с советским временем, то следует отметить, что количество работающих сократилось в 3 раза, производство сократилось в 2 раза. Обычным явлением на КАМАЗе стали простои. Значительно сокращаются продажи и прибыль КАМАЗа. Так, по итогам 9 месяцев 2014 года прибыль сократилась на 40%. Зарплата простых КАМАЗовцев мизерная. Она значительно меньше, чем ту среднюю зарплату, которую озвучивают 27,8 тысяч рублей. И это происходит на фоне миллионных ежемесячных доходов топ-менеджмента. С мизерные зарплаты трудящихся власть готова собрать 100% всех доходов. А в советское время мы с вами платили 13% подоходного налога. И все нам возвращалось бесплатными услугами, бесплатным образованием, медициной, жильем и прочими социальными благами. А сегодня власть нас обзирает бесконечными налогами. Апа, менә исемегезне әйтсәгез иде. Зәкия әби. Менә Зәкия апа, сез инде шушы сугыш чоры балаларын яклау буенча, аларга өстәмә акча түләү буенча инде мөрәҗәгатькә кул куйдыгыз. Бу мөрәҗәгать кирәкме гомумән? Сезгә өстәмә акча кирәкме? Бик кирәк. Бүтән үлән аша бетергәчтән яшәргә күп калмады, киемдә ул заманнан калмады. Хәзер инде пенсиягә чыктык, товар бәяләре арта. Bizden halbette, bizden işlerge, Rusya'nın kupuna urunlarında var bit. Biz Rusya'dan kim kışımını, biz yaklaşmadık mı? Faşizm bile kırışını. Siz aytasınız, soğuş çörü balalarına Rusya'nın tübeklerinde üsteme türlüler diye aytasınız. Eye, şulay eteler, barıp görgenimiz yok. Abına yine siz okutuşa dediniz, okutuşa kişinin bugünkü pensiyası yeterlik mi, az mı, beyeler üse mi? Bebekayım, onun kvartirine 3000 alğaş, kalğanı köpme, onun idene de başada qadağı da kire, oşarga köpme kalğanı şulan üzleri öyle sınıfka hükümet kişileri. Hükümet kişileri anlamaz, onlar bizden bile bir almıyorlar. Stalin zamanında okutuşu 4. zarflat alğan, bizden hazır ne zarflatı ne pensiye, nişlerge. Менә бүгенге урам җыенына Тукай районыннан инде авыл җиреннән Валихан Җәләлетдинов та килгән. Менә Валихан әфәнде әйтеп китсәң иде, бүгенге авыл тормышы ничегрәк? Бүген ничегрәк дип әйтим инде. Дөресен генә әйткәндә, авыл халкы тормыша яшәргә тырыша. Инде колхозлар бетте, күп кенә җирләрдә барлыкка килде. Частниклар дип әйтәсен. Bugün менә авыл хуҗалыгы авылның менә ишендәге хуҗалык битеп килә. Менә безнең авылда бикләнде. Көтүлек дигән әйбер бетте. Көтү дигән әйбер тоже бетте. 560-580 хуҗалыкка 6-7 сыер барлыгы. Менә шуннан үзегез уйлап карагыз. Ничек авылда халык яши? Яшибез менә шәһәрдән килгән сөт ашап, сөт эчеп, авыл сөтләре бетте. Инде күп кенә җирләрдә инде кеше тырыша әзрәк ишек алдындагы кош-кортларны тотарга, мал тотарга тырышкан була. Но ул мөмкинлекләр бездә юк. Чөнки печән әзерләргә урын да юк. Bütün yerleri sürüp bitirdiler, çestikler. Bütün eyverleri sotup bitirdiler. Elikki kütürlükler var ya, jor kurularına, onları da sattılar belki. Ne uzun duyup kararır, sonra sen işin geçirgediğiş oldu. Коммунисты голосовали против, но что толку? Закон есть. Теперь Путин будет править до выборов 2018 года, до начала. Значит, до того времени осталось 3 года. За эти 3 года они обязательно постараются
это спровоцировать, дать повод, чтобы он мог пригласить. Менә алдагы әңгәмәдәшләребез Венер абый белән Сания апа, сез менә шушы митингка, урам җыенына инде канәгать булгангамы, канәгать булмаганга чыктыгызмы? Biz endi shuni ayttirga tegish, bu uram jiyinini mitingga biz turmushdan qanoat qilmagan uchun bugungi turmushdan bilan xalq yashay yetishsizliklar ham kelishsizliklar bek ko'p bo'lgan uchun xalqdan nafratga qadar borib yeta turgan protestni qanday harakati bor uchun ularni chiqib, ularga qo'shilib, ularga dard kuch berib chiqarish uchun chiqdik biz bu bizning javob. Менә бит инде Единая Россия элегрәк белдергән иде. 2000 елдан соң Россиядагы халыкның 15 елларга кадәр тормышын нык яхшырачак диделәр. Менә шушы яхшыруга өметегез бармы? Bu яхшыруга безнең өметебез юк. Әгәр дә Единая Россия партия күзлегенә чыгып караганда һәм аларның хәрәкәтләре, аларның гамәлләренә чыгып караганда мондай әйберләр күренми. Еллар үтә тора, партия яши, Единая Россияны biz бүгенге көндә әле халыкны канәгатьләндерерлек, яисә бу әйбергә якын нәрсәләр булса эшләгәннәрне әле күрмибез. Канәгать түгел. Менә бүгенге көндә инде Украина белән зур бәхәсләр бара, шушы хакта уйланганыгыз бармы? Бу турыда безнең уйланганыбыз бар. Украина белән урыс халкы Россия гомергә яхшы яшәгән гасырлар буе һәм аларның бүгенге менә шушындый көндә анда сугыш баруы, Россия халкы белән урыслар белән аралары буталып китүгә без уйлыйбыз инде безнең фикер шундый. Бүгенге көндәге Россиянең югары җитәкчелегенең бу ахмак политикасының бу нәтиҗәсе. Чем коллега двойки, да? Вот и учится. Конечно. Вообще неграмотный. Не учится. Хоть беспосредственно знает. У нас в Сидоровке вообще плохо. Вот код сразу единичный. Thank you.